Александр, здравствуйте. Поздравляем вас с прекрасным объектом. Спасибо. Рөстәм Миннеханов элеватор хезмәткәрләрен сәламләп, әлеге корылманың замана таләпләренә туры килүен әйтте. Рәис бу объектның бик әһәмиятле булуын, аны тагын да киң җәелдергә кирәклеген искәртте һәм халыкның хезмәт хаклары белән дә кызыксынды. Зарплату платишь, что ли? Платят стабильно. Да? На уровне рынка. А рынок какой у вас? Зеленодольский рынок или Альметьевский? Ближе к Казанскому. Ближе к Казанскому. Ну, нормально, если ближе к Казанскому. Нет, молодцы. Здесь этот объект, он будет всегда востребован. Бу элеваторда бер юлы 112 мең тонна ашлык сакларга мөмкин. Мондый зурлыктагы иген саклау урыны Татарстанда әлегә юк иде, аңа ихтыяҗ зур була. Бүгенге көндә коллектив 35 кеше, киләчәктә коллектив 70 кешегә кадәр комплектоваться ителә. Современная технология полностью автоматизированный, бөтен булган оборудованиелар, российское изготовление. Татарстанда бердән-бер булган һәм заманча җиһазландырылган әлеге элеваторның төп өстенлеге шунда ки, ул Идел елгасы буенда һәм тимер юл янында ук урнашкан. Янәшәдә генә транспорт трассасы. Ягъни җитештерелгән икмәкне монда тупларга һәм сакларга мөмкин. Моннан тыш, ашлыкны сату өчен дә яңа юллар барлыкка килә дигән сүз. Проектны тормышка ашыручы компания Татарстанда 2018 елдан бирле 8 районда эшчәнлек алып бара. 200 мең гектарга якын җирдә иген үстерәләр. Яңа элеватор ашлыкны саклау гына түгел, сату буенча да бүгенге базар шартларына яраклаштырып төзелгән. Бүген бер машина белән сату уже ул файдалы түгел. Кирәк партия, вагонный состав белән, корабль белән каядыр җибәргә. И бүгенге көндә сатып алучылар именно менә шушындый базарны эзлиләр. Аларга зур объемда эшләргә кирәк. И без шуңа күрә менә шушы силосларда формировать итәбез төрле партиялар, төрле компаниялардан. И шу компаниялар аша бездә формировать итеп, алар үзләренең ашлыкларын безнең документлар белән, безнең лаборатория данныйлар белән сата алалар любой төрле сатып алучыга. Уже үзебезнең вагоннарыбыз бар безнең. Яңа элеватор 2025 елда тулы кешене эшли башлар дип көтелә. Ул чакта инде ул елына 450 мең тонна ашлык кабул итә алачак. Бүген Татарстанда 45 элеватор бар. Аларда 2,5 миллион тонна ашлыкны саклап була. Әлеге элеваторда тирәк күрше районнарга да хезмәт күрсәтеләчәк. Да, Красновосток дошли, Августагрда мы дошли, Кайбич районлар, Апаслы районлар, Буадан, Яшелүзән районлар. Бу элеватор ул иш урыннары да бирә, зур зарплата да бар. Без Александр Михайлович Усковка бик рәхмәтле. Делаем из этого сэндвич-панели. Ну и сама Срок хранения какая? Срок эксплуатации? вата? Сэндвич, да. 50 лет минимум, правда, никто не живет. Бүген Яшелүзән районында республика икътисады өчен тагын бер әһәмиятле вакыйга булды. Биредә биналарны җылыту өчен кулланылачак материаллар җитештерүче завод төзелешенә тантаналы рәвештә башлангыч бирделәр. Истәлекле чарада Рөстәм Миннеханов та катнашты. Монда минераль мамыктан плитәләр ясарга җыйналар. Аны өлешләп эшләтеп җибәргә ниятлиләр. Производство до 70 тысяч теплоизоляционных изделий из минеральной ваты. Это исключительно экологический продукт, ну и логистический центр 100 тысяч квадратных метров. Это серьезные проекты. Пожелаем нашим инвесторам успешной работы. Добрый час, хайрлы сәгатьтә. Бинаның гомуми мәйданы 20 мең квадрат метр. Җитештерү корпуслары, идарә офислары һәммәсе дә бер түбә астында урнаша. 2027 елда беренче линияны эшләтеп җибәргә җыеналар. Завод ачылгач, ким дигәндә 100 кешегә яңа эш урыны булачак. Яшелүзән районыннан Илдар Сафиуллин, Рәмзел Гарипов, Яңа Гасыр каналы.